Сыры буе авыллары исемнәре белән дә әйт, Акшуатларында да нинди авыллар. Бар да бит теге булгыр исемнәреннән. Авылның мәдәният йорты мөдире Сәет Абидияров очрашуны мәдәният йортындагы музей эшчәнлеге, авыл тарихы белән таныштырудан башлады. Озак еллардан бирле туган төбәге тарихын өйрәнүче Сәет абый сөйләгәнчә, өлкәнең иң борынгы авылларының берсе Сакускай, кайбер мәгълүматлар буенча Уразовка авылы, Болгар чорында, унөченче гасырда ук барлыкка килә. Борынгы заманнардан бирле авылда укымышлы һәм зыялы дини халык яшәгән. Егерменче гасыр башында Сакускайда ике мәчет була. Аның берсе, менә бу мәчет совет елларында да ябылмаган, манарасы да киселмәгән. Октябрь революциясенә кадәр мәчеттә имам вазыйфаларын безнең героебызның әтисе Исхак хәзрәт алып барган. Исхак имам юк булгачтан соң, җиде бала белән авыл өйләреннән куып чыгарылган кеше. Өйләреннән куып чыгарып, кая бардылар алар? Урамга чыктылар. Вот шундый вакытларда, шундый авырлыкларны кичереп, сугыш заманында сугышта булган кеше, шул авырлыкларны кичереп, үзен үзе югатмаган. Авыл халкының бик диндар булуы һәм ислам дине нигезләрен хөрмәтләп яшәве бүген дә күренә. Урамнарга менә шундый элмә язмалар куелуы да әнә шул хакта сөйли. Шундый дини авылда туып, мулла гаиләсендә тәрбияләнгән Котдус ага да сабый чактан ук гарәп телендә укырга, язарга өйрәнә, ислам дигезләрен үзләштерә. Ә заманында аның бабасы Корбангали Халиди Көнбатыш Кытайның Чүгүчәк шәһәрендә имамлык итә. Тарихчы, этнограф Корбангали Халиди турында галим Миркасыйм ага Госманов үзенең Каурый каләм эзеннән дип аталган китабында да яза. Әлеге китапның бер нөсхәсе бүген Халиди хәзрәтнең оныгының оныгы Рәисә ханымда да саклана. Мин аны бик саклап торамын. Анда Каурый каләм эзеннән дигән китап. Аны абый миңа бүләк итте. Монда безнең тарих, Таибә апкай Казаннан килгән әниләре, минем әбием була инде ул. Аларның әтиләре Корбангали Халиди анда историягә кергән. Бу китапта аның рәсеме дә бар, бу китапта аның таш кабере дә бар. Күптән түгел Рәисәнең туганнары Сафиуллиннар нәселенең җиде буынын үз эченә алган шәҗәрәсен дә ясаганнар. Ул бик зур эш эшләде, бөтен родословныйны ясады, Казаннарга йөреде, ул Китайга да җитте, бөтен дөньяны йөреде. Зур, зур эш. Монда Корбангали Халидиның да Китай дә керде. Ульяновскида гына түгел, СССРдагы иң беренче татар оешмасына нигез салган Котдус ага Сафиуллин бүген чын мәгънәсендә авылдашлары өчен горурланырлык шәхес. Семберлеләр аңа Өмет газетасы өчен дә, Чишмә телевизион тапшыруы өчен дә рәхмәтле. Ульяновскида беренче татар китабын чыгаручы да нәкъ менә Котдус ага булды. Ул менә зыялы нәселдән булуыннан чыгып, иң беренче максат итеп куя өлкәдә татар телендә газета чыгару. Һәм ул үзенең максатына ирешә дә. Безнең Чишмә телетапшырулары, Өмет газетасы нәкъ аның тырышлыгы, аның фикердәшләренең тырышлыгы белән барлыкка килә. Һәм ул үзенең Һәм ул менә Өмет газетасының исемен табуда да, Казаннан барып татар шрифтлары алып кайтуда да үзеннән өлеш кертә, җайга салып җибәрә. Котдус ага күпкырлы шәхес. Ул җәмәгать эшлеклесе дә, тарихчы да, шагыйрь дә. Безнең архивта аның вафатына берничә ай кала язып алынган әңгәмә дә саклана. Бай китапханәсе булган фатирда аның бабасы Корбангали белән әтисе Исхак хәзрәтнең рәсемнәре эленгән. Ул чакта Котдус ага безгә берничә шигырен дә укыган иде. Күңел дулкынлатып, хис уятып, хәтерләтеп көмеш чишмәләрне, Киң сәхнәдән җырлый Әлфиябез, Моңландырып язгы кичәләрне. Сандугачлар, җыелыгыз монда, Ишетегез Әлфиябез моңын. Кабатларсыз аны болыннарда, Тыңлаучының алып акылын, аңын. Әсир, әсирли җыр урман далаларны, Җилләр тыңлый туктап исүеннән. Халкым минем укый рәхмәтләрен, Җырчы. Җырчы Былбыл Әлфиябез исеменә. Төбәктә милли хәрәкәтне башлап җибәрүче һәм халкына бик күп изгелекләр эшләп калдырган бу олпат затның исеме якташлары күңелендә һәм тарихта якты бер урын алды. Үз сүзен әйтә иде, дөрес әйтә иде. Әгәр инде төрле теге фикерләр булса, барыбер тыңлап торып, аннары аңлатып бирә иде әйткән сүзен. Котдус абый бик милли җанлы кеше иде инде. Бик инде менә шушы халыкның безгә, милләтебезгә әзгрәк кенә җылылык килгәч, безнең татарлыгыбызга, башлап йөрүчеләрнең берсе иде, эз салучылар иде. Менә аның менә ярдәме белән инде бергәләп инде эшләдек. Чишмәләрен дә ачырга мөмкинлек булды. Өмет газетасында инде шул вакытта ачылды бит инде, әмма. Әмма әгәр ул вакытта әле мөмкинлекләр юк иде. Сугыш һәм хезмәт ветераны Котдус ага Сафиуллин моннан 25 ел элек, 75 яшендә вафат булганнан соң, аны туган авылы Сокуска зиратына, туганнары янәшәсенә җирләделәр. Аны искә алу мәҗлесенә килүчеләр дә аның каберен зират кылып, мәрхүм рухына дога кылдылар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар.